представлены наши приборы. Это что такое? Геофизические приборы. Нефть саммиты елда иң заманча технологиялар күргәзмәсеннән башлана. Галимнәр һәм җитештерүчеләрнең уртак проектлары белән Рөстәм Миңнехановны таныштыралар. Менә акыллы скважина. Ул нефть чыгара торган җайланмаларның төзеклеген күзәтеп торырга булыша. Проект разработки интеллектуальной системы поддержки принятия решений умной скважины на основе многопараметрического анализа и метода машинного обучения. Шулай ук республика рәисенә Татарстандагы югары уку йортларының нефть юнәлешендә яңа проектларын күрсәтәләр. Рөстәм Миңнеханов Әлмәт дәүләт нефть институты стенды янында тукталды. Студентлар белән аралашты. Активно вовлекаются студенты. Я Египет. Сам сез. Вообще нам с Африкой надо работать. Может быть, мы подумаем, что-то такое представительство или это. Нефть темасына сөйләшү саммитның пленар сессиясендә дәвам итә. Көн дәвамында торган тема Россиядәге ягулык энергетикасының комплексын җәелдерү. 2050 елга кадәр бу мөмкинлекләр турында сүз бара. Тирә-юньгә зыянны киметү һәм ESG, ягъни бизнесның табигать һәм киләчәк буын өчен үзенә җаваплылык алуы турында сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, 20 еллык тарихы булган нефть саммиты тармак үсеше өчен мөһим чара. Как будет строиться рынок, сегодня есть разные суждения, но я уверен, что имея такую переработку, такую нефтехимию, ища в поисках новых направлений в части новых материалов, новых технологий, республика будет конкурентна. Кайчандыр без нефть чыгаручы төбәк кенә булсак, хәзер нефтьне эшкәртүче дә. Республикада 36 миллион тонна кара алтын чыгарыла. Шуның 22 миллионы үзебездә эшкәртелә. Шина җитештерү, нефть химиясе һәм биотехник юнәлешләр үсештә. Шуңа күрә республикага меңләгән яшь белгеч кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Вот мы недавно встречались только по КАМАЗу. Ближайшие 5 лет ему надо для тех задач, которые он себе ставит. Идет выбывание, то есть люди на пенсию уходят, где-то 20 тысяч человек. Если взять нефтяную отрасль, она очень высокотехнологична. Нужны подготовленные кадры. Димәк, республикага белем бирү үзәкләре кирәк. Түбән Камада Сибур белән берлектә нефть химиясе үзәге оештырыла. Ярчаулыда КАМАЗ ярдәме белән техник югары мәктәп. WorldSkills юнәлеше зур тәҗрибә биргән. 45 ресурс үзәге ачылган. Һәр кайсында предприятиеләр заказы буенча укыталар. Әйтик, Алабуга политех кадрларны махсус икътисади зона өчен әзерли. Наше будущее, наша конкурентность будет, насколько мы сумеем подготовить специалистов высшего, инженерного состава и специалистов, которые будут работать на производстве. Люди самое главное. Саммит белән бер мәйданда нефть, газ, халыкара яшьләр форумы үтә. Анда 240 яшь белгеч катнаша. Алар белән Рөстәм Миңнеханов очрашты һәм аларны борчыган мәсьәләләрне тыңлады. Әйтик, остазлык юнәлеше. Для меня мой наставник это Шаимов Интибишевич. То, что мы вместе работали, значит, под его руководством. Ты даже в подсознании набираешь то, что делает твой наставник. Надо находить таких людей, у кого можно чему-то научиться. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, яшьләргә уңайлы мөхит кирәк. Шуңа алар шәһәрне сайлый. Ләкин эш базарында нәрсә тәкъдим итүне дә онытырга ярамый. Фәризә Мәҗитова, Рания Абдрахманова, Марат Хөсәенов, Яңа Гасыр каналы.